Pişen satabız. Pişen kaya pişen. Pişen asıyırın koya. Sıyırdı üstünüzde alıp girebilirler indi. Batına korama. O sıyır tügül. Pişen satabız. Haydar şeyler Yarar. şeyler dur değil mi? Artur Maturluk deb yazılız da. İşte kalar. Mana siz Big Motor'una shunday milliy kiyim kiygansiz boshlig'i narsa bu. Bu Miloshda tikkan Misa Tubetayi. Onu nima uchun oldingiz siz? Motorlik uchunmi yoki boshqa sababdanmi? Motorluq ishini oldim. Mana ko'z tiyuvdan saqlaydi deb aytadilar, durustmi? Aytaylar, balki shoydir. Boshini kutgan pul yonida gidagi orib bitgan bir oy bo'yi kutgan orib bitganda onlari kelgan bananda ko'rdiganda diyu bilan nishlagan sug'ishqon nishik deb o'ylaysiz o'g'loni yengganmi o'g'loniga bek kuchli kurashgan onar oldida bo'ks oldida tashlagan. Шындап та менә мондый хезмәт, ул безнең милләтебезнең эшкерсез булуын күрсәтә, ул шушы эш яратуын күрсәтә. Киләчәктә дә хотя бы атнага бер җомга көнне оештырсалар, мин бик сөенер идем. Инде алай да булмый икән, айга бер калдырсыннар иде, бу шундый әйбәт тусовка безнең өчен бик кирәк. Бәйрәмнәрдә теге дөнья чемпионатлары булганда гына түгел, менә һәр даим шушыны кертеп җибәрсәләр, традицияга бу бик әйбәт була. Моны дөнья күләм эшләргә кирәкмәя калса, җир шарын әйләндереп алсын, шушындый печән базары. Чөнки без үзебез зур җир шары ул базар. Бар тик исеме генә башка. Монда печән базары инде уйлап табылган. Нәрсә алдыгыз? Эш пешмәк. Менә безгә бик ошый монда тотарлаштыр берләштерә шикелле. Мәсәлән, монда монда киемнәрне бер кемдә кимдә бит инде элекке киемнәрне хәзер менә җитте безнең милли рухта күтәрелә кебек. Бик күңелле, бик ошый безгә. Ничек соң менә милли киемнәрдә уңайсыз түгелме, рәхәтме? Юк, бердән уңайсыз түгел. Бөтен кеше шундый менә мотор дип карыйлар. Олы апаларыңа бик ошый менә елмаеп барысы да шундый мотор дип карап үтәләр барысы да. Бик ошый. Йокыга ките алмый Казансу ярыннан кычкырган тавышсыз дамал бер гашык. Төш күреп йоклавың бүтендә гынахтай. Йоклама, бергәләп адашык. Бик зур рәхмәт. Канатлы кызлар. Хатын кызны ишак кышка тиңләп, әллә нидә аңа югыйлар. Ләкин бөтен кышлар иша алмый. Алар яши кылып сабыглар. Кышлар төсле омтылалар әйе, ләкин ярапсыз шул канатлар. Океаннар күрми юлга яран, афыкларны күзләп сайрыйлар. Йөзми, очмый торган кышлар була. Алар хәтта аяк кылмыйлар. Сулый алар хис-тойгылар аша. Яшәтәдер ахыры хыяллар. Рәхмәт. İşlədik biz kişilər, нәрсә җитмисең безгә, тормыш кыйммәтле иде, акча сыйладык нигә ул тормыш белән безнең идарә итә, һәркайсыбыз да белә, канун кая идарә итү өчен сайлыйбыз без кешене, ул шуны онытып, бетерә үз эшеңне, нәрсәгә соң кешегә, аны изеп таптаучы күпме була дизергә, безгә кирәк саклаучы, берәү ашларга эзләп, ирешүлек актарып, икенчесе шәҗия кибетләргә кайтарып, әтегесе исерә, сүгеп нашар тормышны, итәкендер утыра, санап калды сугышны, әй кешеләр уянып, йокысына яшәргә, үзебезнең кулдан кала тибил бөгәргә. Менә шушындый татарча сөйләшүләр бөтен җирләребездә булса иде, кибетләребездә бөтен кергән. Әлбәттә, безнең дөньяда хөрмәтебез үзебезнең кадеребезне белеп, үзебезнең ата-бабаларыбыз алган телебезне, динебезне, гырыф-гадәтләребезне, киемнәребезне саклап, киләчәк буыннарга тапшыру белән кыйммәтле без башкаларга. Әгәр дә чит илләрдә 23 ел Австралиядә яшим, минем
özümden çıkıp aytam, Avustralya'da da benim kıymetim, şu tatarlığım bilen kıymetlim yanında.